Габдулла Тукай, милли моңнар. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Өзелеп кенә әйтеп бирә татар күңле ниләр сизгәнен, мескен булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән, милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңеленнән. Хәйран булып тыңлап тордым җырны, ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзә алмадым, бардым җырлаучыга, дидем: "Кардәш, бу көй нинди көй?" Җавабында милләттәшем миңа: "Бу көй була", диде Әллүки.